Такое безобразие у нас с выходных дней творится. Қазанның әмет урамындағы шүплік. Узған атнаның шимбесінен бірлі қатнаш қалдықларыны алып кетуші юқ дилер. Приезжали тракторы, убирали весь этот бардак. Элек трактор келейді де, бұл шөплерні жиып ала, түйеп ұзатайды. Хәзір менә шундай шоқшылық. Мұнысы Царицыны бистесі. Мұнда да шундай хәл. Қатнаш қалдықлардан зур үйім жиылған. Менә кошаннан бирле 3 көннән бирле ята инде, таки алып китә алмыйлар әле. Я вообще первый раз вот это вижу сейчас вот. Мұнысы бақы үрманчы урама. Йортлар янындағы һәр бункер тулып ташыған. Қалдықларны бірнеше күн шығармау нәтижесі контейнер мейданларында тау шүпшар үйімнері барлыққа келген. Һәм бұл күн көріш қаты қалдықлары ғына түгіл, түзіліш материаллары, кирпішлер, хәтті шилеклер де бар. Здесь тоже был полный порядок. Мұнда әлік бар да тәртиптейді, бұл әлі соңғы атнадағына шулай. Бұлай қадар жиылған жоқ еді, ялқыннан ғана жиыла башлады. Маңа қадар бірде көргеніңіз Жоқ, бірінші тапқыр ғана. Мұнда ашкерті бұл атырған шүпте бар озық тілік қалдықлары да мұнды бункерларға атылырға тиешлі болмаған әйбірлерді. Мұнды кластағы қалдықларды мұңа қадар Қазанның химия урамында орнашқан полигоны қабыл етейді. Ол ПЖКХ идарәсе ешмасына қарай. Өзлері жиған қалдықларны да шунда шығардылар. Башқа түрдегі шүп ташушы шиті ешмаларынықында келішу бойынша эшләделәр. Бұл атнадан алар шитлерге полигонны япты. 30 эшмәкәр ПЖКХдан келішуні үзу турында хат алған. Шуларның бірсе ПЭК оешмасы. Мы в данном случае тоже оказались в ситуации. Biz bu хәлнең тоткыннары, үтәргә тиешле озак вакытлы килешүләребез бар. Әмма хәзер без бу хезмәтне сыйфатлы итеп башкара алмыйбыз, чөнки катнаш калдыкларны түгәр урын юк. Минемчә, бу мәсьәләне хәл итеп булмый. Ситуация довольно пока тупиковая, и довольно странно, что региональный оператор, зная всю сложность этой ситуации, принял такое скоропалительное решение. Нәтижеде катнаш калдыклар чыгарушы оешмалар альтернатив юл эзләргә өлгермичә кала. Аларга клиентлары белән килешүне үзәргә туры килә. На сегодняшний день ситуация действительно сложилась непростая. Бүген хәл чыннан да катлаулы. Зур күләмле шүпләрне кабул итүче бердән-бер полигон шит оешмалар өчен ябылды. Шуңа подрядчы оешмалар бер яклап кына килешүне үзә, чөнки хезмәтне сыйфатлы итеп һәм вакытында башкара алмыйлар. Калган оешмаларның калдыкларны башка районнардагы полигоннарга чыгару мөмкинлеге бар. Тик алар ерак. Димәк, чыгым арта. Икенчедән, район полигоны Казанның шундый зур күләмдә шүпшарын кабул итә алмаячак. Ни өчен ПЖКХ шушындый хәл китереп чыгара? Полигон химическая достаточно быстрыми темпами из-за этого пополняется. Химия урамындагы полигон бик тиз тула. Шуңа эксплуатант каты коммуналь калдыклар өчен урын калсын өчен башка төрдәге шүпләрне кабул итмәскә булгандыр. Әмма хәзер ремонт төзелеш сезоны булгач калдыклар күбәя генә, аларны бары тик шул бер полигонга гына ташып була иде. Ни өчен шуны исәпкә алмаганнар? Без бүген төбәк операторына мөрәҗәгать иттек. Ни өчен алар шундый карар кабул итә? Хәзер катнаш калдыкларны кем һәм ничек чыгарачак? Оешманың моңа мөмкинлеге җитәрлекме? Полигон такого химического принадлежит городу. Химия урамындагы каты коммуналь калдыклар полигоны шәһәрнеке, без аннан башкарма комитет белән килешү буенча файдаланабыз. Ул каты көн күреш калдыклары өчен без хәзер монда шуларны саклауга өстенлек бирәчәкбез. Башка төр калдыкларны кабул итүне вакытлыча туктаттык. Хәзер тракпунктларда җыелган катнаш шүпшарны нишләтергә? Но если оно будет на постоянно, естественно, мы будем обращаться. Бункерлар гариза буенча куела, даими кирәк булганда тиешле җирләргә мөрәҗәгать итәчәкбез. Без ул шүпне чыгарырга тырышачакбыз. Халыкны авыр хәлдә калдырмабыз. Очраклылыкмы бу туры килү генәме? Әлеге үзгәрешләр ПЖКХ оешмасында җитәкчелек алышынган чорга туры килде. Берничә ел эшләгән Сергей Богатов урынына Мәскәүдән Дмитрий Петровны билгеләделәр. Хәзер компания килеп чыккан мәсьәләне үз көчләре белән хәл итәргә ышандыра. Рания Абдрахманова, Олег Мыльников, Алмаз Зыяддинов, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы.